Исәнмесез. Сезнең белән мәктәп интернет телевидениесе детвары һәм мин аның алып баручысы Гүзәл Ягудина. Дуслар, без бүген Фирдус Тимаев белән әңгәмә корабыз. Татарстанның от казанган артисты, тормышка гашыйк, бетмәс энергияле, искиткеч харизмлы популяр җырчы. Бик сөенеп сезгә исәнмесез. Хәерле кич дибез. Хәерле кич исәнмесез сеңлем. Инде бик каушыйсың ахыры күренеп тора, әфәрин менә яшьләр бүгенге көндә шулай татарча сөйләп, шундай әңгәмәләр алып баргач, мин бик шатланам. Әфәрин, рәхмәт, хәлләр әйбәт. Фирдус абый, сезнең концертларыгызда һәр вакыт күп кеше. Моның хикмәте нәрсәдә? Аны сеңлем тамашачыдан сорарга инде. Мен хикмәтен безне аңлап бетерә алмыйм. Үземдә шаккатам кайр вакыт. Бите минем кебек җүләргә нигә киләләр микән дип, бәлкем тормышның әзрәк авыр теге вакытларынан туып киләләрдер инде. Аз генә теге кайф алырга, шуңа күрә шулайрактыр дип уйлыйм. Ә менә Россиянең башка шәһәрләрендә дә шундый ук уңышмы? Аллага шөкер, кая гына барсак та матур каршылаулар, җылы каршылаулар, шәһәрләргә күмәлләр, алкышларга күмәлләр. Аллага шөкер, күз генә тимәсен. Татарларны кайсы регионда шулай ук нык иттереп яраталар? Менә ул сорауны гел миңа бирәләр, кая сине күбрәк матур каршылаулар дип. Беләсезме, менә һәрбер авылның, һәрбер районның, һәрбер шәһәрнең, һәрбер төбәкнең аның үз энергетикасы. Менә без бүген Җәлилдә бөтенләй атмосфера икенче. Мине монда ничектер башкачарак кабул итәләр. Теге үз итеп, яратып дип әйтим инде. Шуңа күрә теге һәр җирдә менә үзенчә каршылалар. Аллага шөкер. Татар җыры белән Россия сәхнәсен яулап буламы? Безгә Россияны яуларга кирәк түгел. Безгә үзебезнең иҗатыбыз белән безнең телебезне, безнең милләтебезне саклап калырга кирәк. Яшьләрне саклап калырга кирәк. Киләчәктә яшьләр менә шул Россиядан тыш иностран җырлар тыңлаудан тыш безнең татар җырларын да тыңласыннар. Ә без инде тырышырга тиеш. Әлбәттә, теге колхоз дигән сүз булмасын. Безнең бит инде гадәттә яшьләрдә шулай татарча тыңлый башласа, ой, колхоз дия башлар. Шуңа күрә без инде үзебездә тырышабыз колоритны да калдырырга, милләт дигән орнаментны да калдырырга җырда, һәм инде әзрәк яшьләрчә дә бик авыр сүздә юк. Тик менә безнең теге минем теләгем шул инде. Бүгенге Россия эстрадасында яшьләр арасында яңа субкультура юнәлешләре күп. Моңа карата сезнең фикерегезне беләсем килә. Иҗат бай булсын, төрле бүленешләр булсын, рок та булсын, рэп та булсын, тик менә бүгенге көндә нәрсә генә мин килешеп бетмим. Урысча не одобряю. Менә ул Моргенштерн сүздә мозг әйбәт, фантазиясе кешеләрнең теге реклама ягыннан да, үзем теге ничек кешелек кую ягыннан да яшьләр бөтенесе тыңлыйлар. Тик менә иҗатка мин сүгенүне көтмәсем. Чөнки аны бит инде менә ничектер балалар тыңлый, миңа үземә дә шәхсән күңел теге матур түгел. Ә булай идеялары кешеләр. Идеялары кешеләр, димәк яшьләр кабул итә икән, әфәрин. Тик менә беләсезме, менә бу сүгенү, ачыктан ачык анда кадр барып тикерү, теге артык кылану миңа җитсә, без бит инде артистлар булгач, сүздә юк, без кызык күрсәтергә тиеш, ниндидер яңалык, шоу күрсәтергә, тик тәртип бозып түгел. Алар бит ту машина шатлаталар, ту барып анда алай эшләр, булай эшләр, тик менә маскал итәләр, менә шушы әйберләр генә шаулый. Менә бар яшьләр, акыллы яшьләр, теге, карамыйлар мәсәлән, алар инде үзләрен хөрмәт иткән яшьләр, теге иҗатны яраткан яшьләр, алар башка яшьләр тыңлыйлар. Шуңа күрә булсын ул төрле структурада, тик менә рамкада. Менә әгәр минем җырчы буласым килсә, сез миңа нинди киңәш бирер идегез? Мин
Кешегә киңәш бирә алмыйм. Кешенең аның эчке дөньясыннан тора. Аллаһ Тәгалә биргән ул таланттан тора. Аның энергетикасы булырга тиеш. Бөтенесе җырчы да була алмый, бөтенесе шофер да була алмый, бөтенесе тегүче да була алмый, повар да була алмый. Һәрбер эшнең аның үзенең талант ияләре бар. Шуңа күрә мин бүгенге көндә, мәсәлән, 10 кешене чакырып, мин унысыннан да йолдыз ясый алмыйм. Мин бәлкем 100 мең кеше чакырып бер йолдыз ясарга буладыр. Бәлкем миллион кешене чакырып, бәлкем бөтенләй булмыйдыр. Аны бар тик шул биргән, ничек дип әйтим инде, Аллаһ Тәгаләнең биргән бер таланты дип әйтәсе килә. Менә минем сезнең төркемдә эшлисем килә. Миңа сезгә эләгер өчен ни эшләргә кирәк? Беренчедән кем булып? Биюче. Биюче булгач бит нәрсә эшләргә кирәк? Бирергә кирәк, өйрәнергә кирәк. Син төрле милләт биюләрен бирергә тиеш, югары дәрәҗәдә. Яшьләр биюен син бар яклап да үзең укытучы булырга тиеш. Чөнки минем концертта минем биючеләр, алар һәрберсе төрле яктан укып килгән. Һәм алардан тыш без аларны җәй буе алып киләбез, укытучылар. Без аларны бер формага бастырып өйрәтәбез. Алар бер ансамбльдән килгән түгел, шуңа күрә монда инде таланттан тора, шулай ук үзеңнең өйрәнүеңнән тора. Әйдәгез, минем белән үз-үзеңне алдама җырын башкарабыз. Әйдәгез, сеңлем. Әйдәгез. Бергә булган көннәр зикри, айлы төннәр яши күңел төремдә. Араларны ялгап яратырга кабат телим сине бүгендә. Килмә дип, йөрмә дип, үз-үзеңне алдама. Йөрәгемне телеп, хисләремнән телеп, тозлар салма ярага. Килмә дип, йөрмә дип, үз-үзеңне алдама. Йөрәгемне телеп, хисләремнән телеп, тозлар салма ярага. Яра, сеңа бик зур рәхмәт. Афарин. Менә ничәнче класста укыйсың? 11. 11 класста, афарин. Менә Җәлилдә яшәгән яшьләргә нәрсә әйтәсе килә? Барыгызга да уңышлар. Беләсезме, үзегезнең телегездә сөйләшергә ялмагыз. Нинди генә мода чыкса да, мода артыннан кумагыз. Һәрвакытта да үзегез булып калыгыз. Нинди менә алга, нинди таләп куясыз, аларны сез үтәгез. Нинди теләкләрегез бар бу тормышта, барыгызның да теләкләре тормышка ашсын. Сен инде сеңле моторына экзаменнарыңны биреп, киләчәктә уку йортларына кереп, белем алып, үзең ни телисең бу тормышта, менә гел шушы теләгәнеңне алга куеп, тормышта менә шулай җиңеп бар, яме. Авырлыклар бик күп булачак, ансыз булмый. Шуңа күрә Җәлил яшьләренә яраткан тамашачыма мен инде кайнар сәламнарны җиткерәм, рәхмәтемне җиткерәм. Һәм инде бүген чыннан да безнең бүген концерт 2 сәгать ярым урамда җырлыйбыз. Аллага шөкер, безне шулай чакырып торалар. Һәм инде ел сайын 2-3 көн концерт куябыз. Бу инде Җәлилнең миңа булган мәхәббәте. Мин сезне бик нык хөрмәт итәм, яратам. Мин сезне просто люблю, все рәхмәт.